Луиза. Бу хатым сиңа беренче хатым. Безнең чәчәкләребез. Балалар исән сау микән? Сән туфан! Сез 58-нче статья буенча халык дошманы, советлар союзына каршы контрреволюцион эшләрне алып барганыгыз өчен үлем җәзасына хөкем ителәсез. Күз яшьләре белән, үз каны белән язылган шигырьләр. Иң мөһим минем өчен монда Туфан Миннуллинның Хасан Туфанга багышланган пьесадан эзекләре дә бар. Монда вырлатыш кешесе инде ул шулкадәр нәфрәт белән совет иленә, бөтен совет властенә һәм аны аңлап була. Бүгенгесе тарихты беләдем. Россиянең тарихы юк, аны унда сугышкан, бунда сугышкан тарихы булмаячак. Тарихсыз ил булмас. Була, диләр, була. Хәтта биографиясыз кешеләр дә була. 10 ел биографиям юк, чөнки 10 ел гомерем нәфрәттән генә тора. Ой, ярап. Чи ярап? Күңелле нәфрәт генә йөртергә ярап. Мин йөртәм. Мәсәлә, әс кыйнадылар мәлә. Мине бит алар гына кыйнамады. Үзебезнекеләр дә кыйнады. Үзебезнекеләрдә алар өйрәттеләр. Алар өчен кешелек законнары юк. Менә минем илемне басып алдылар да, илемне яклап сүз әйткән өчен утыртып куйдылар. Ул чынлап та зур трагедия, алар бит бөтенләй яры әле без күнеккәнбез 17-нче елдан башлап, алар 40-нче елда гына безнең сафка, безнең рәтедә керәләр, алар илләре, Балтик илләре. Үз илемдә биешәкмен, илемнең азатлыгы көнендә. Иләп җитте! Чәләр! Башкортны да, татарны да имеш кызганырга, тели якларга, тукайлар, гафурилар, халкын утыртмакчы булып кәвешкә. Дөреслек юлына тормышны, ничек дөньяны ничек барырга менә теге дөреслек юлына, гаделлек юлына. Менә шуны борчаны теге лирик героен, авторның лирик героен. Үшләнеп түгел. Үшләнеп түгел. Үшләнеп түгел, әлбәттә. Кемнендер сындыра лагерь. Кемдер өчен ул мәктәп булып, теге ниндер тормыш мәктәбе кебек язмышка керә. Менә шуны шулар арасында инде әлбәттә Хәсән Туфан. Үләнеп ебәрәмсең, ә? Балалар үстерербез. Әчуай бала ясарлык кына рәт бар бәтен. Минем бит хатыным бар күзмә. Сабырлыс тәка кай хатан, оне таял кармаган. Үзендә алдында да теге намус саклау. Халык алдында да, ил алдында да үзенә тап төшермәү. Һәм ничектер вак-вакланмау шундый үзен зур шәхес итеп күрсәтте. Худсоветта бик матур итеп Илгиз Зәйнев үзе әйтте, чөнки ул Дәртмәнтне куйды, режиссер булды Дәртмәнтне, ә Айдар Жәббаров, бу спектакльнең режиссеры, ул аның ярдәмчесе, ассистент булып эшләүче спектакльдә. Һәм ул әйтте, элек без эшләгәнбез, ләкин ул теге күбрәк шигърият кишәләргә ошый торган спектакльләр була инде. Монда хәзер чынлап та тулы канлы спектакль. Артистлар өчен ул ниндидер яңа сабак кебек булды, яңа ниндидер лаборатор формасында. Менчә зур сахнада түгел. Шигърият гомумән ул ниндидер теге интим атмосферасы. Бу спектакльдә кулланган шигырьләр, алар менә шушы бик нечкә, бик нәзакәтле, бик шундый рампа юк. Шиг юк. Сәхнә белән зал арасында. Без бергә дип утырабыз монда. Әйтерсең, чынлап та без бердәм монда булабыз. Хәсән Туфанның яш чагын уйнасам, Илдус абый азагында ничә еллар үткәч инде кайткач монда шул вакытны күрсәтә Илдус абый. Кайтты. Бусы алкалары. Бусы. Кабрәле. Кайсыңызның курмышы. Бәйлисің.